إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне барлыкка китергән, булдырган Аллаһ Раббыбызга барча улуглау мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Абдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер җаннан, бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан шулай ук туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, Имам Бухари үзенең Әдәбул Муфрад китабында һәм шулай ук Имам Әхмәд хадисләр җыентыгында бик тә гаҗәеп булган бер хадисны китерә. Җабир ибн Абдуллаһ исемле сахаба, Аллаһ аннан һәм аның әтисеннән риза булсын, әйтте: "Бер көнне бер кешенең Аллаһ илчесеннән ишеткән бер хадисе хакында ишеттем" ди. Һәм аның янына барырга ният кылдым ди. Сатып алдым дия һәм чыгып киттем аңа дип әйтә. Һәм ул кеше Шам илендә яши иде дип әйтә. Һәм Мәдинәдән Шамга килеп җиткәнче бер ай вакыт үтеп китте ди. Бер ай вакыт үтеп китте ди, һәм шунда килеп җиткәч, килдем йортына ди. Һәм йортына шакыгач, хезмәтчесе чыкты. "Син кем?" ди. "Мин Җабир" дип әйттем ди. "Җабир кем улы?" "Җабир Габдуллаһ улы" дип әйттем. Һәм шуннан соң йортның хуҗасы Абдуллаһ ибн Унайс чыкты. Һәм мине күргәч кочаклап алды, кочаклаштык дип әйтә. Һәм шунда мин бу сахабага әйттем ди. Абдуллаһ ибн Унайскә әйттем: "Мин ди синең үч алу, үчне кайтару, кыямәт көнендә үчне кайтару хакында ишеткән хадисеңне ишеттем" ди. Һәм бик курыктым дип әйтә. Бу хадисне ишетмичә, я мин үлеп китәрмен, я син сөйли алмыйча син үлеп китәрсең дип бик курыктым дип әйтә. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, менә бу хакта безгә бик зур гыйбрәт бар. Бу сахаба нәрсә ди? Бер хадисне ишетүгә, бер гыйлемне ишетүгә дия сатып алады һәм бер ай ераклыкта чыгып китә, мөхтәрәм җәмәгать. Бер ай ераклык, Мәдинә белән Шам иле. Бүгенге көндә үзеңнең урамыңда урнашкан мәчет, үзеңнең районыңда урнашкан мәчет, үзеңнең шәһәрендә, кечкенә генә шәһәр, шул ук Түбән Кама булсын, Казан шикелле зур түгел ул.
Шул кичкенә шәһәрдә җәмәгать кайсы бер вакытларда без өйрәнер өчен, нидә булса ишетер өчен Аллаһ сүзләре, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям сүзләрен ишетер өчен без сайлана башлыйбыз, вакытыбызны кызгана башлыйбыз. Кемдер әйтә, монда барам, монда нирәк. Икенчесе әйтә, бүген күбрәк ашап җибәргәнмен, кикертә, бармыйм дип әйтә. Өченчесе, иртәгә барырмын, берсе көнгә барырмын дип үз-үзләрен шул гыйлемнән мәхрүм итәләр. Сахабалар, мөхтәрәм җәмәгать, бер хадисне ишетер өчен бер ай ераклыкта аның өчен бер зур ара булмаган. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук карагыз, ничек иттер бу гыйлемне ишетмичә, белмичә дип әйтә. Һәм шул гыйлем миңа куша торган әйберләрдән сакланмыйча үлеп китәрмен дип курыктым ди. Шуны белмичә, ишетмичә, яки шул тыелган эшне эшләп үлеп китермен, ишетә алмам, белә алмам, саклана алмам дип курыккан, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә монда бик зур гыйбрәт бар. Һәм бу сахаба әйтә, әйе, мин Аллаһ илчесеннән ушбу сүзләрен ишеттем ди. Кешеләр кыямәт көнендә ялангач, сүннәткә утыртылмаган халәтләрендә караңгылыкта килерләр дип әйтә. Һәм без Аллаһ илчесеннән сорадык, эй Аллаһ илчесе, ничек инде караңгылыкта ди? Ничек караңгы рәвештә булыр ди? Һәм шунда Пәйгамбәрбез әйтә, ягъни үзләре белән бер нәрсә булмас, буш булырлар дип әйтә. Һәм шуннан соң Раббылары тавышын ишетерләр ди. Һәм ерактан да килгән, еракта да торган, якыннан да ишетелгән тавыш белән Раббыбыз мөрәҗәгать итте дип әйтә. Һәм әйтер, мин Малик, мин Хуҗа дип әйтер, мин хисапларны кайтаручы дип әйтер. Һәм җәһәннәм әһелләренең җәннәт әһелләренә карата булган хукукларын, үчләрен кайтармыйча берсе дә җәһәннәмгә кирми дип әйтә. Һәм шулай ук җәннәт әһелләре җәһәннәм әһелләренә карата булган хукукларын, үчләрен кайтармыйча беркем дә җәннәткә кирмәс дип әйтә Пәйгамбәрбез хадистә. Хәтта яңакка сугу гына кебек бер эш булса да дип әйтә. Һәм бер сахаба әйтә, шунда без сорадык ди, соң без бит ялангач хәлдә булырбыз. Без бит сүннәткә утыртылмаган хәлдә, караңгылыкта булырбыз дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, ягъни булар сорыйлар, ничек инде кеше хукукларын кайтарырбыз шул вакытта ди. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, изгелекләрегез белән һәм гөнаһларыгыз белән хисаплашырсыз дип әйтә. Әгәр дә бу дөньяда безнең долларлар бар, безнең сумнар бар, акчалар бар, аларны әйләндергә була таварга, аларны түләргә була кешегә эш хакы итеп, ягъни үзара алмашу, шушы акчаны кулланабыз. Әмма ләкин кыямәт көнендә акча да булмас, байлык та булмас, бер нәрсә дә булмас. Синең ике генә валюта булачак. Синең изгелекләрең я өләшеп бетерәсең, хукукларны таратканда, я синең гөнаһларың кешеләрнекен җыя аласың. Алла сакласын. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә бу хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хәтта җәннәткә кирип барганда да җәннәт әһелләре җәһәннәмгә киткән, инде ул утта, инде ул газапта, ләкин шулай да шул кешедән үчен кайтармыйча, шул кешедән калган рәнҗешен битермичә җәннәткә кирми дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм шулай ук җәһәннәм әһеле җәннәткә кирип тә изгеләрдән булып та, әгәр дә берәр кешегә аның рәнҗеше калган булса, әйе ул җәһәннәм әһеле, әйе ул яначак мәңгелек. Әмма ләкин рәнҗешен битермичә ул җәмәгать шушы җәһәннәмгә кирмәс җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз кыямәт көнендә кешеләрне әҗр-саваплары белән, гөнаһлары белән хисап итер. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, кайсы бер вакытта кемдер уйлый, тугры булырга кирәк, әйе, дөрес сүзләр сөйләргә кирәк, әйе, сүзеңдә торырга кирәк дип уйлыйлар. Ләкин бу кемнәргә кагыла ди? Мөселманнарга гына кагыла. Башкалар белән эш иткәндә ул ялганнарга да мөмкин. Башкалар белән эш иткәндә аларның хакына да кирергә мөмкин, аларныкын да урларга мөмкин, килешүне бозарга мөмкин. Юк, җәмәгать. Шул ук синең белән килешүне төзегән һәм син аңа килешүен бозган кеше кыямәт көнендә килеп сораса, нәрсә эшләрбез, мөхтәрәм җәмәгать? Һәм шуңа күрә кеше авызыннан чыккан бер генә сүз дә читкә китмәячәк. Хәтта Пәйгамбәрбез әйтә, хәтта яңакка сугу дип әйтә. Ялгыш кына булай гына сугып җибәрдең мәсәлән, яки белә турып сугып җибәрдең.
анысы да юкка чыкмаячак һәм бер кайда китмәячәк ди, рәнҗеш булып калачак дип әйтелә. Һәм шуңа күрә икенче хадистә, һәм ул һәрберебезгә таныш булырга тиеш булган бер хадис, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакытны сахабалардан сорады: "Сез беләсезме кем ул муфлис? Сез беләсезме кем ул банкротлыкка чыккан кеше?" Һәм сахабалар әйттеләр: "Әйе, беләбез, Аллаһ илчесе. Муфлис, банкрот кеше, ул бер акчасы да калмаган, турырга урыны да булмаган кеше" дип әйттеләр. Һәм шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Минем өммәтемнән булган банкротта булган кешеләр" дип әйтә, муфлисләр, алар ди кыямәт көнне килерләр, намазлары булыр аларның дип әйтә. Уразалары булыр аларның, зәкатлары булыр аларның дип әйтә. Ләкин алар дөньяда булганда моны сүккән, тегеңә яла яккан, өченченең хакына кергән, акчасын ашаган, монысының канын түккән, тегесен кыйнаган һәм менә шуларга хисаплашу өчен изгелекләрен өләшә башлар дип әйтә. Әгәр дә хисаплашып бетергәнчегә хәтлек изгелекләре бетсә, аларның рәнҗетелгән кешеләрнең аларның гүнахларын җыя башлаячак дип әйтә. Һәм шул хәтле гүнахлары өстенә өелер ки, һәм ул хәтта җәһәннәмгә ыргытылыр дип әйтә мөхтәрәм җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә менә кайсы бер вакытларда без моны хәтта шыңга санамыйбыз, чүпкә саныйбыз. Нәрсә инде ул, кемгәдер кышкырдың, кемгәдер әйттең, кемнеңдер мәсәлән башына сугып җибәрдең, кемнеңдер мәсәлән тиенен калдырдың үзеңдә. Нәрсә инде ул гади әйберләр. Ул аңлашыла, 1 миллион булса, 5 миллион булса, 10 сум, 50 сум, 100 сум, нәрсә инде ул дип кайсы бер кешеләр җәмәгать кул селти. Әмма ләкин ул кул селтәүләр кыямәт көнендә син рәнҗеткән кешенең гүнахларын үз өстенә җыю белән әйләнергә мөмкин. Һәм шуңа күрә Аллаһ илчесе безгә күп иттереп үгет насихатлар кыла. Һәм нәрсә ди? Кем кардәшен рәнҗетсә, намусына карап тап төшерсә, 1 динар да, 1 дирһәм дә булмаячак, бер акчасыз булган килеп җитәчәк көнгә хәтле хәлал итсен дип әйтә. Ягъни кыямәт башланганчыга хәтлек бу дөньяда исән булганда эш итсен дип әйтә. Хәл итеп бетерсен. Я гафу үтенсен, я хакын үтәсен, я кайтарып бирсен, әмма ләкин бу дөньяда тәмам кылсын дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә кыямәт көнендә бу бик куркыныч хәл булыр, кутылгысыз хәл булыр. Кешенең дустлары, кешенең туганнары җәннәткә керергә мөмкиннәр. Хәтта кешенең балалары, хатыны яки ире җәннәткә керергә мөмкиннәр. Әмма ләкин син шул рәнҗетүләр аша, менә шул кешенең рәнҗеше сәбәпле җәһәннәмгә китергә мөмкинсең, Аллаһ сакласын. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрендә әйтә, зулымлык дип әйтә, гаделсезлек, кешене рәнҗетү кыямәт көнендә караңгылык рәвешендә килер дип әйтә. Аз-зулму зулуматун яумал кыяма дип әйтә Пәйгамбәребез. Зулымлык кыямәт көнендә караңгылык булыр дип әйтә, караңгылыклар булыр. Һәм шулай ук икенче бер хадистә әйтелә, зулымлыктан сакланыгыз, дөрестлектә зулымлык, гаделсезлек кыямәт көнендә караңгылык рәвешендә килер хуҗасына дип әйтә. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбызның бар матур исемнәре, Аллаһ Раббыбызның бар күркәм сыйфатлары, һәм менә шул сыйфатлары, исемнәре арасында аның бар исеме Гадил, Әл-Адлу, Гадил Раббыбыз, Гадил зат. Һәм бер кешегә дә, бер җан иясенә дә зулымлык китерми торган, гадил рәвештә хөкем чыгара торган Раббыбыз мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә кыямәт көнендә аның гадиллеге шиксез булыр. Кыямәт көнендә аның гадиллеге камил булыр. Һәм тормышыбызның бөтен вакыйгаларын да үз иченә алучы гадиллеге булыр. Һәм Аллаһ Раббыбыз, Аллаһ илчесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бу бер хадисендә булай дип әйтә. Кыямәт көнендә барлык хукуклар тиешле җан ияләренә кайтарылыр дип әйтә. Рәнҗешләр бетерелер һәм һәрбер рәнҗүче үзенең үчен кайтарыр дип әйтә. Хәтта мөгезе сынган сарык, мөгезле сарыктан үчен кайтарыр ди. Һәм ягъни бу дөньяда әгәр дә алар бәрелешеп бер тәкә, бер сарык икенчесенең мөгезен сындырса,
қиямет көнендә Аллаһ Тәгалә аның мөгезен сындырттырыр дип әйтә. Һәм менә бу җәмәгать Аллаһ Раббыбызның гаделлеге шиксез булганлыгын күрсәтә. Аллаһ Раббыбызның гаделлеге мөселманнар арасында гына түгел, кешеләр арасында гына түгел, хәтта хайваннарны да үз иченә ала торган гаделлеге. Хәтта бу дөньяда аларның акылы юк, алар җан ияләре, әйе, Аллаһ Тәгаләнең мәхлуклары, ләкин аларның акыллары юк безнең кебек. Һәм хәтта шуларга да Аллаһ Раббыбыз гадел рәвештә хөкем чыгарыр, гадел рәвештә аларга эш итәр. Һәм әлбәттә без беләбез, кыямәт көнендә хайваннар, алар ахыр чиктә юк ителерләр. Һәм инде эшләгән эшләре өчен сораучы булмас дип уйлыйбыз җәмәгать. Юк ителерләр, юкка чыгырлар, һәм сораучылар булмас дип уйлыйбыз җәмәгать. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә барлык җәнлекләрне, барлык кошларны, барлык җан ияләрен торгызыр җәмәгать, кубарыр. Менә без кешеләр ничек иттереп үлгәч кабергә күмеләбез, һәм кыямәт көнендә каберләрдән кире торгызылабыз, хайваннар да нәкъ шулай торгызылыр ди. Һәм Аллаһ бу хакта Коръәндә кайсы бер аятларда әйтә: "Ва ма мин даббатин фил ард ва ла та'irin yatiru bi janahihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun." Җир өстендә булган барлык җан ияләре, ике канатлары белән һавада очучы кошлар, һәммәсе дә сезнең кебек өммәтләрдер дип әйтә. Biz kitapta bir нәрсәне дә онытмадык, һәм ахырда алар Раббылары янына җыелырлар, торгызылырлар дип әйтелә. Ягъни торгызылырлар, кире терелтелерләр һәм үзара хисап кылылыр. Алар арасындагы булган хисаплар үтәлер. Һәм бер хадистә Әбу Зар исемле бер сахаба Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән бергә утырганда ике тәкәнең сүзешкәнен күрә. Ике тәкә үзара сүзешәләр. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны күргәч әйтә: "Я Әбу Зар" дип әйтә, "Син буларның нәрсә өчен сүзешкәннәрен беләсеңме?" дип әйтә. "Ни өчен? Кемне рәнҗеткән? Кем хаклы? Беләсеңме?" "Юк" дип әйтә Әбу Зар, "Белмим" дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ләкин Аллаһ белеп тора" ди. Һәм кыямәт көнендә алар арасында хөкем чыгарыр. Һәм алар арасында бәхәсләрен шишер дип әйтә. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә алар арасын. Һәм уйлап карагыз, әгәр дә акылы булмаган ике сарык сүзешеп тә, Аллаһ аларның кыямәт көнендә кайсысы гаипле, кайсысы гаипсез, кем зулымлык кылды, кем гадел булды икәнлеген тикшерә икән, без үзебез турында нәрсә әйтергә буласың? Без кешеләр турында, Адәм алейхиссаламның балалары турында нәрсә әйтергә буласың? Димәк, бер генә сүздә, бер генә хәрәкәттә югалмаячак, мөхтәрәм җәмәгать. Ләкин Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә үз өстенә алган шушы хөкемдар вазифасы, ул аның йөкләтелгән вазифасы түгел. Это не его обязанность, не его обязательство. Аны беркем дә йөкләмәде. Әмма ләкин Аллаһ Тәгаләнең гадел булуы хәтта менә монда да шагылачак. Аллаһ Раббыбызның гаделе камил, совершенный, шиксез, биләп алырлык түгел. Һәм шуңа күрә хәтта менә монда да, хәтта гади ике җан иясе, ике хайван арасында да Аллаһ Тәгалә гаделлеге белән хөкем чыгарачак. Һәм Аллаһ Раббыбыз Нәбә сүрәсендә булай дип әйтә: "Яума янзурул мар'у ма каддамат ядах ва якулул кафиру я лайтани кунту тураба" дип әйтә. Ул көнне кеше куллары белән нәрсә әзерләгәнне күрер дип әйтә. Һәм имансыз кеше: "Эх, мин дә туфракка әйләнсәм иде" дип кайгырыр, теләр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм менә бу аятны ничек без аңларга тиешбез? Ничек инде кеше кайгырып утырыр? Менә мөхтәрәм җәмәгать, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә бөтен җан ияләрен торгызыр. Кешеләрнеме, җиннәр дөньясынмы, хайваннарнымы, кошларнымы, бөтенесен. Кемдә җан булса, алар һәммәсе торгызылыр. Әмма ләкин кешеләр һәм җиннәр дөньясыннан тыш калган җан ияләре, алар үзара килеп чыккан бәхәсләрен шишерләр. Аллаһ Тәгалә алар арасында хөкем чыгарыр һәм чыгарганнан соң туфрак булыгыз дип аларны юк итер.
Ягъни аларга җәннәт, җәһәннәм юк. Үчләрен кайтардылар, бәхәсләрен бетерделәр. Шуңа күрә Аллаһ аларга туфрак булыгыз дип әйтер. Әмма ләкин җәһәннәмгә баручы җәһәннәм әһле моны күреп нәрсә дип уйлар ди, нәрсә дип тырышыр? Эх, мин дә туфрак булсам иде. Мин дә шулай юкка чыксам иде. Мин дә алар кебек юк булып җәһәннәмгә бармасам иде дип теләрләр, мөхтәрәм җәмәгать. Ләкин кешеләр өчен Аллаһ Раббыбыз җәннәте һәм җәһәннәмен әзерләде. Һәм шуңа күрә кеше кыямәт көнендә юк була алмаячак. Һәм Аллаһ Раббыбыз Фатир сүрәсендә әйтә: "Валлазина кафару лахум нару җәһәннәм لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي الكل كفور". Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Әкемнәр иман китермәсәләр, аларга җәһәннәм уты булыр. Һәм алар анда үлә алмаслар, һәм газаплары да җиңелләтелмәячәк. Һәм һәрбер имансызга җавабыбыз шундый булачак", дип әйтә. Һәм шуннан соң дәвам итә: "Ва хум ястарихуна фиха ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل". Алар әйтерләр ди: "Эй Раббыбыз, безне чыгар моннан. Без элек кылган гөнаһлар урынына изгелекләр эшләр идек" дип теләрләр. Безне дөньяга кайтарсаң иде, без гөнаһларыбыз урынына изгелекләр кылыр идек, сиңа якынайыр идек, һәм хәерле гамәлләр кылыр идек дип теләрләр. Әмма ләкин Аллаһ әйтер: "Әвәләм нуаммиркум ман ятазаккару фиһи ман тазаккара ва җаакумун назир фазуқу фама лиз-залимина мин насир". Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ләкин без сезне аңлый ала торган кеше дә аңларлык итеп узак яшәтмәдекмени? Без сезгә дөньяда вакыт бирмәдекмени? Сезне узун иттереп яшәтмәдекмени? Һәм сезгә кисәтүче дә килде бит. Сезгә пәйгамбәрләр дә килде. Сезгә хаклыкны да җиткерделәр. Әмма ләкин сез тыңламадыгыз. Һәм шуңа күрә газапны татыгыз. Һәм залим булганнарга бер ярдәмче дә булмас", дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз һәрберебезне дә зулымлыктан, имансызлыктан, шөкерсезлектән сакласа иде. Һәм менә бу аятның ахырында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Газапны татыгыз", дип әйтә. Һәм залимнәргә бер ярдәм дә булмаячак дип әйтә. Залимнәр үзләре генә калырлар ди. Һәм галимнәр әйтәләр: "Монда әлбәттә зулымлык хакында нинди залимнәргә ярдәм булмаячак?" Бу аятта Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш китерү зулымлыгы булачак ди. Ширк кату гөнаһы булачак дип әйтә. Бер Аллаһ Тәгаләне белеп тә аның шушы галәмнәребезне барлыкка китергән тәрбияче икәнен белеп тә аңа гыйбадәт кылмадың, башкасына табындың, икенче бер затка үзеңнең изгелекләрне багышладың. Кайсы бер сыйфатларны, Аллаһка гына хас булган сыйфатларны икенче бер затта бар дип әйттең. Һәм менә бу җәмәгать Аллаһка карата иң зур зулымлык. Җан ияләр арасында түгел, кешеләр арасында түгел, Аллаһка карата булган иң зур зулымлык дип әйттеләр. Һәм гомумән зулымлык нәрсә ул дип сорасагыз, галимнәр әйттеләр: зулымлык Коръәндә 3 мәгънәдә килергә мөмкин дип әйттеләр. Беренчесе, ул иң зур зулымлык Аллаһка, Раббыңа карата булган зулымлык. Аллаһка карата булган гаделсезлек, несправедливость по отношению к твоему Господу. Һәм монда җәмәгать, әгәр дә кеше Аллаһ Тәгалә белән бер рәттән икенче затларга табына икән, путларга табына икән, сыннарга табына икән, ул Аллаһ Тәгаләгә зур зулымлык китерде. Гаделсез булды, аны туендыра торган, аны барлыкка китергән, һәм аның бүтән хаҗәтләрен үтәгән. Раббысына гаделсезлек күрсәтте. Икенчесе исә кешеләрнең үзара бер-берсенә зулымлык китерүләре, бер-берсенең хакына керүләре, бер-берсенә зыян китереп, кул белән зыян китерәме ул, авызы, теле белән зыян китерәме? Менә икенче төре шул җәмәгать. Һәм өченчесе исә кешенең үз-үзенә зулымлык китерүе. Үз-үзенә зыян салуы. Ничек итеп кеше үзенә зыян сала ала? Үз акылында булган кеше үз-үзенә берәр авырлык китерә аламы? Берәр авырту китерә аламы? Үз акылында булган кеше, нормальный кеше. Әлбәттә юк. Әмма ләкин мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ тыйган эшләрне эшләгәндә,
гөнаһлар кылганда, харамнарга кергәндә, менә бу җәмәгать үз-үзеңә золымлык китерү булып санала. Үз-үзеңә авырту китерү булып санала. Һәм кыямәт көнендә шул сәбәпле үзеңнең тормышыңны җимерү булып санала. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу золымлык төрләре хакында күп аятләрдә булай ди. Һәм мисал өчен Раббыбызга карата булган золымлык хакында булай ди. Инна Аллаһа ла ягфиру ан юшрака биһи ва ягфиру ма дуна залика лиман яша. Дөрестлектә Аллаһ үзенә тиңдәш китерүне, ширк катуны бер кашанда гафу итмәс. Әмма бу гөнаһтан тыш калган гөнаһларны кемгә тели, шуның гөнаһын гафу кылыр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә Аллаһ сакласын. Әмма ләкин бу гөнаһтан, Аллаһка тиңдәш китерүдән, ширк кылудан кеше тәүбә итмичә үлеп китә икән, ул Аллаһның гафу итүен кыямәттә ала алмас. Аллаһ аны кыямәттә, ахирәттә инде бер кашанда гафу итмәс. Шуңа күрә бу дөньяда булганда, исән булганда тәүбә кылырга тиешле. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ат-таибу миназ-замби каман ла замба лах", дип әйтә. Гөнаһтан тәүбә кылучы гөнаһсыз калган кеше кебек булыр дип әйтә. Гөнаһсыз төртелгән, юылган кеше кебек булыр дип әйтә. Икенче төр хакында, бер-береңә золымлык китерү хакында инде мин шушы хутбәдә сөйләдем. Һәм шуңа күрә бу дөньяда булганда без рәнҗеткән кешедән гафу үтенмәсәк, аннан халал кылуны сорамасак, аның хакын кире кайтарып бирмәсәк, кыямәт көнендә инде Аллаһ Раббыбыз инде аның рәнҗешен кайтарттыра, аның хакын кире бирдерттерә. Һәм Аллаһ Раббыбыз, Аллаһ сакласын, я инде кешенең әҗр-савапларын күчерер шул кешегә, я инде рәнҗетелгән кешенең гөнаһларын рәнҗетүгә ияр. Һәм өченчесе исә кешенең үз-үзенә зулымлык китерүе, гөнаһлар эшләве, бу тәүбә белән сөртелә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм тәүбә белән юылырга тиеш. Әлбәттә, шартлары дөрес үтәлгән һәм иманлы рәвештә башкарылган шушы тәүбә әлбәттә хуҗасын кыямәт көнендә гөнаһның авырлыгыннан азат итә. Һәм әгәр дә тәүбә итмичә үлеп китсә, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең теләге астында булыр. Әгәр дә иманлы рәвештә гөнаһлар кылып та үлеп китсә, кыямәттә Аллаһ Тәгалә теләсә аны гафу итер, теләмәсә аны газапка тартыр. Һәм Аллаһ Раббыбыз һәрберебезне дә кеше рәнҗешеннән сакласа иде, һәрберебезнең мал-мөлкәте хәлал булып, кеше хакына кермәсәк иде, һәм Аллаһ һәрберебезне дә исән булганда ук тәүбә кылып, чиста, пак рәвештә ахирәткә күчерсә иде. آمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.